Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруын қарайсыз. Һәр вакыттагы шәбез сезнең игътибарыгызга халкыбыз тормышындагы кайбер вакыйгаларны җиткерербез. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бүгенге программада. Уфада югары уку йортларының татар теле һәм әдәбияты бүлекләре арасында конкурс узды. Әлеге конкурста катнашканнан соң мин үземнең дә дөрестән дә һөнәремне дөрес сайладым икән дигән соравыма җавапны бирдем. Кулатки егетләре көч сынаша. Мин үгә кайткач инде өйрәнермен бөтен затны. Ульяновск областьның историясын бик яхшы өйрәнермен. Рәссам Фәридә Хәсьянованың шәхси күргәзмәсе. Зур профессионал, шул хәтле безнең татар милләтен күтәрә торган рәссам Фәридә. Сүнгән йолдызлар татар каргалысы сәхнәсендә. Пишамыннан шығу юк дирек, егетләрдә кертмәгәш, озмәсе буламы ни? Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Бүгін барлық түрки дүния Нәуруз бәйрәмін белгіләп үтә. Нәуруз күн шығыш календары бойынша яңа елның бірінші күненә 21 мартқа туры килә. Бұл күнне ғалимнәр астрономик язының бірінші күні деп атыйлар. Чөнки Құяш жер шарының 2,5 шарында 1,8 дәрәҗәдә яқтырта башлай. Һәм жер планетасында күн белән түн түгел 12 сәгать дәвам итә. Наурузны мусульман халыклары бәйрәме генә дип атау дөрес түгел. Чөнки аны Урта Азияда һәм Иранда инде ислам дине кабул ителгәнче бер ничә мең еллар элек үк билгеләп үтә торган булганнар. Наурузда табынга бодай, кукуруз, тары, арпа, борчак һәм башка төрле ыннан пешерелгән түгәрәк табикмәк куелган. Шулай да бәйрәм күрке булып шыттырылган бодай урынтысы саналган. Үзбәк, тажик, төрек һәм башка төрки халыкларда бүген дә бу күркәм йола сакланып калган. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Дәвам итәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Булачак татар теле һәм әдәбияты укытучылары ярышында безнекеләр беренче. Уфаның Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогика университетында 10-нчы тапкыр уздырылучы Ана теле Россия күләм конкурсы тәмамланды. Бу Россия югары уку йортларының татар бүлекләре арасында уздырыла торган бердәнбер конкурс. Аның җиңүчесе Петеряч кызы Лариса Долгова белән Роза Диятуллина очрашып кайтты. Қозан шәһәренең 18-нче татар гимназиясендә татар теле дәресе бара. Балаларның шат авазлары ерактан ук ишетелә. Фәнгә булган кызыксыну күзләрендә ышкын чагыла. Моның сере гап-гади. Дәресне Лариса Анатольевна Долгова алып бара. Әйдәгез ничек? Әйбәт. Әйдәгез әле бүтәнебезгә карап елмаю белән китәләр, елмаю чыгарды. Яхшы, утырыгыз кешеләр. Минем гаиләдә бабам минем укытучы. Ул кечкенә чактан безгә инде шул менә укыту орлыкларын безгә салгандыр инде. Ул бер вакытта да безгә килеп әйтмәде, син укытучы бул әле дип. Ләкин миндә инде ул сеңеп калгандыр, минем балалар белән эшләү инде кечкенәдән хыялым булгандыр. Шуның өчен дә 11-нче сыныптан соң мин дә укытучы булырга дип инде бу һөнәрне сайладым. Балаларга туган телгә һәм әдәбияткә мәхәббәт, кызыксыну уяту өчен төрле алымнар, яңа технологиялар куллана. Укучыларына татар телендә һәм әдәбиятына кызыксындыру өчен безне төрле карточкалар, төрле алымнарны кулланабыз. Мәсәлән, рефлексия вакытында да инде без кояш, инде кояш белән болытларны кулланып, алар инде үзләре дә шулай елмаеп китәләр. Ә карточкаларда эш белгән вакытта, гел китап белән генә эшләү алымы булмасын өчен, аларга да бер яңа төрле кызыклык, шулай ук тактага чыгып эшләү, парларда эш, аларга кызык, чөнки әгәр дә укыту алымнарын куллансаң, дәрес бик продуктив үтәчәк. Мен татар теле дәресләре бик ошый, чөнки ул беренчедән мен туган телем. Безнең республика Татарстан булгач, безнең илдә татар телен белмәү ул инде менә теге позорны дигәндәй. Қозан шәһәренең 18-нче татар гимназиясендә 460-тан артык бала саф татарча белем ала. Уку-укыту өлкәсендә тәҗрибә туплар өчен менә дигән мәйданчык. Гимназияда белемле укытучыларыбыз сәләтләрне ашып, менә дигән балаларны тормышка чыгаралар. Менә бу безнең генә укыту нәтиҗәсе генә түгел, бу әле федераль университеты белән бергә эшләү нәтиҗәсе дә. Укытучылар укытканда без дәреслекләр белән күбрәк укытырга яратабыз. Ә менә студентлар килгәч, алар безгә яңа җилләр, яңа шундый һава дип әйтәм алып киләләр. Чөнки алар яңа технологиялар белән балаларны кызыксындырып, тагын да татар телен тагын да тирәнрәк өйрәнергә безгә инде ярдәм итәләр. Лариса Долгова Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният ара багланышлар институты, Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең 4-нче курсында укый.
мин әдәбиәт уқыту методикасы фәнен алып барам. Һәм шуңа күрә студентларны беренче чиратта мәктәпкә, мәктәптә үзләрен ничек тотуга, анда теоретик һәм практик әзерлеккә өйрәтеп җибәрәбез. Һәм менә шушы студентларны әзерләү процессында безгә бик ярдәмгә килә инде төрле конкурсларда, төрле бәйгеләрдә катнашу. Һәм төрле елларда менә бик уңышлы бер проекты бар Башкорт дәүләт педагогика университетының Мифтахтин Ахмулла исемендәге. Алар ел саен ана теле дигән конкурс уздырып киләләр. 10 ел дәвамында уздыралар, соңгы 5 ел дәвамында без анда катнашып киләбез. Һәм ел саен барган студентлар урыннар алып кайталар, призлы урыннар яулап кайталар, һәм менә быел Долгова Лариса беренче урын яулап кайтты. Ана теле Россия күләм бәйгесе 2 этапта уздырылган. Беренчесе югары уку йортларында оештырылса, икенче этап Уфаның педагогик университетының татар бүлегендә үткәрелгән. Булачак укытучылар хөкемдарлар игътибарына портфолио, визит карточка, педагогик эссе, фәнни тикшеренү эшләрен һәм иҗади чыгышларын тәкъдим иткәннәр. Әлеге конкурска әзерләнгәндә мин шулай ук инде үземне укытучы һәм фәннәремне генә күрсәтәм. Мәдән үзенең милләтене тәкъдим итте. Минем конкурс хәзерлеген беренче этаптан алып соңгы этапка хәтле Киләшин татарлары белән бәйләнгән иде. Минем дәресемнең темасында «Покрау үтте кыш итте» дип атала. Бу инде Киләшин татарларының йола бәйләме. Һәм шулай ук инде иҗади чыгыш ясаганда да мин Киләшин татарларының бөйләрен башкардым. Педагогик эсен дә шулай ук инде бәйләмнәр һәм Киләшин татарлары милләте белән бәйле. Башкортстанда узган әлеге бәйгенең төп максаты туган телебезне саклап калу, татар теле һәм әдәбияты укытучысының дәрәҗәсен күтәрү, студентлар арасында укытучы һөнәренә мәхәббәт тәрбияләү. Шунысы сөендерә, бүген ана теленә булган вазгыят булачак татар теле укытучыларын куркытмый. Без студентларны тәсәнин шартларда эшли торган сәләтле һәм белемле итеп тәрбияләргә тырышабыз. Безнең белгечлек бигрәк тә мәсәлән педагог белем бирү белгечлегендә татар теле әдәбият белгечлегенә истәлеп юнәлешенә истәлеп Читтел укытучысы әзерлибез. Мәсәлән, быел чыгучы студентлар безнең татар теле әдәбияты, инглиз тел, татар теле әдәбияты, кытай теле укытучылары булып чыгалар. Ә киләсе елга татар теле әдәбияты, инглиз теле, татар теле әдәбияты, кытай теле, татар теле әдәбияты, төрек теле укытучылары булып чыгалар. Шуңа күрә чит телдә булгач, алар менә шушы көндәшлеккә әзер булалар һәм үзләренә эш табуда проблема күрмиләр. Һәр бер кеше үзенә сорау бирә. Мин һөнәремне дөрес сайладым микән дип. Һәм менә әлеге конкурста катнашканнан соң мин үземнең дә дөрестән дә һөнәремне дөрес сайладым микән дигән соравыма җавапны бирдем. Җитәкчеләргә һәм оештыручыларга зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки бу татар теле укытучыларының дөрестән дә абруен үстерә. Роза Диятуллина, татарлар, Казан. Һәр елны шулай гадәткә кергән. Яз башында районның иң уңган егетләре хезмәттәге тырышлыкларын, сәнгаттәге сәләтләрен һәм спорттагы җитезлекләрен күрсәтеп, үзара көч сынашалар. Сүзебез Ульяновский өлкәсенең Иске Кулатка районында узган Авыл егете 2018 конкурсы турында бара. Гадәти булмаган конкурсның кайбер кызыклы мизгелләре бу төбәктәге үз хәбәршебез Рәмис Сафин әзерләгән репортажда. Поехали! Конкурсны оештыручылар башта егетләрне әнә шулай район үзәгендәге мәйданда әле яңа гына яуган карны чит тартуда ук сынап карадылар. Кем үзенә туры килгән җирне тиз һәм яхшы итеп кардан арындыра, шул егет үзенең беренче 10 балын алуга ирешә. Бәйгенең калган турлары район мәдәният йорты сәхнәсенә күчте. Авылларда җиңеп чыккан, район бәйгесенә узган егетләр бүген 6 номинациядә көч сынаша. Бәйгебезнең инде исеме Авыл егете булгачтан, без инде бире дә татар егетләребезне дә, шугаш егетләребезне, рус егетләребезне дә катнашырга мөмкинлек бар иде. Һәм әйтергә кирәк, шугаш егетләре дә, рус егетләре дә, алар татар киемнәреннән милли җырларыбызны, милли гореф-гадәтләребезне күрсәтеп, татар телендә, ана телендә башкаралар үзләренең чыгышларын. Иске Атлаш авылыннан Айрат Сүнчәләев бүген тәүге тапкыр зур сәхнәдә вальс әйләнә. Дулкынлану да юк түгел ди. Волнениеләр бар инде ата. Вальсны бәйгәндә үзе бер сәхшәй движениеларын онытмастан дип. Үзеңнең автобиографиядан аны сөйләгәндә нәрсә шундый важный моментларны онытмаска нәрсә әйтергә. Авыл егетләре өчен чираттагы бәйге күзне бәйләгән килеш гайка ачкычларын белү дә әлләни авырлык тудырмады.
Егет кешеге 70 түрлі хынер де оз деген шираттағы ярышта район ауылларынан келген олған егетлер кемет ағу сырларында өзләштірді. Бүгін ертегі армия сафларына кетесі егетлерге ол да бик кереклі болашақ бет. Соңырақ, нәтижелер ясағанда хатын қызлардан ғына тұрған жүри болашақ солдатларының үшлеріне жинтікле бәйе берді. Кеттік сөнчелей файрат. Бүгін де егет почти армияға кете тұрған. Мұнсы бик мәк. Бик мәк. Замана егетлерін іште һәм сәнгаттәге уғанлықлар белән бергә төбәк тарихы, тел буенча да белемнәрен тикшерделәр. Катнашучыларның әйтүенә караганда, әлеге интеллектуаль бәйгенең иң катлаулысы булган. Әзерләнгәндә авыр иде бераз. Физиткалар, аннан шигырьләр әзерләнгә иде. Шигырьгә исәп бар. Мин чиңгә чәктем, алла кушта. Чишмәләрдә ячылады авылымның моңнары. Тальян гармун уйнап үскән яшь егетнең җырлары. Чишмәдиләр, чишмәдиләр, сусап суын ичкәндә, бигрәк батыр мин авыл егете, су буенда үскәндә. 3 сәгаттан артык барган бәйгедә районның иң булдыклы егете исеменә Иске Мастяк авылына күчеп кайткан. Менә дигән итеп татарча сөйләшүче рус егете Роман Гуньков лайык булды. Миңа иң авыры булды юләргә, иң авыры җаваплар булды. Но мин үгә кайткач инде өйрәнермен бөтен затны. Ульяновск областьның историясын бик яхшы өйрәнермен. Бүгенге ярыштан бер генә егет тә бүләксез китмәде. Аларның һәрберсенә дә төрле номинацияләрдә җиңүче тасмасы тапшырылды һәм бәйгенең иганәчесе танылган меценат Эдуард Ганиевтан бүләкләр бирелде. Шуның кадәр ыста иттереп, дөрес итеп уйланылган конкурс. Рәхмәт сезгә шундый булганыгызга, татар булганыгызга, татар районы булганына. Чын күңелдән олы рәхмәт. Сер түгел, күпчелек җирләрдә күбрәк татар кызлары арасында гына бәйгеләр уза. Шуңа да ульянлыларның матур һәм кызыклы башлангычы илебезнең бай төбәкләрендә генә түгел, ә күпләгән чит илләрдә дә булырга өлгергән Гөлна Шәйхине дә гаҗәпләндерде. Менә бүгенге бәйгене караганнан соң минем шундый фикер туды миндә. Шушындый бәйгеләр ешрак булсын иде. Егетләребез аларны уңганнар да, булганнар да, һәм менә халкыбыз аларның уңганлыкларын күрсен иде, чөнки егетләр тормыш алып бара торган кешеләр. Алар хатын-кызның таянычы була торган кешеләр. Һәм гаиләнең тоткасы була торган кешеләр. Менә алар үзләрен күбрәк күрсәтсеннәр иде, һәм менә безнең кызларыбыз булачак ир-егетләргә, булачак ирләренә, булачак әтиләргә менә бу ниндидер бер стимул да бирер иде. Ә бүгенге район бәйгесендә җиңеп чыккан Роман Луньков исә иртәгәдән Зоклама Ульян шәһәрендә узачак өлкә бәйгесенә әзерләнә башлаячак. Ульян өлкәсенең Иске Кулатка районыннан Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез милләттәшләребезнең тормышын яктыртучы татарлар тапшыруын карыйсыз. Тапшыруыбызның икенче өлешендә. Рәссам Фәридә Хәсьянованың шәхси күргәзмәсе. Зур профессионал, шул хәтле безнең татар милләтен күтәрә торган рәссам Фәридә. Сүнгән йолдызлар татар каргалысы сәхнәсендә. Пишәмнән шуга юк тирәк, егетләр дә кертмәгәш, озмәсе буламы ни? Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Балалар китапларындагы әкиятләрне матур рәсемнәрдән башка күз алдына да китереп булмый. Күпкенә татар әкиятләренә иллюстрацияләрне Татарстан Республикасының халык рәссамы Фәридә Хәсьянова ясый дисәк дөрес булыр. Ул Баку юрманчы Харис Якупов һәм башка данлыклы шәхесләрдән үрнәк алып, Европаның китапчы рәссамнарын өйрәнеп, 40 елдан артык басмалар бизәү белән шөгыльләнә. Бу көннәрдә Хәзинә милли сәнгать галереясендә аның шәхси күргәзмәсе ачылды. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Вафина. Фәридә Хәсьянова ясаган рәсемнәрдән музыка һәм поэзия ишетелә. Халык шагыйре Ренат Харис шулай ди. Рәссамның натюрмортлары дөрестән дә күз явын алырлык. Аларга сәгатьләр буе карап торасы килә. Минем иҗатым бөтенесе багышланган безнең халкым турында. Балалар турында. Шуңа күрә мин инде бөтен иҗатымны багышладым алар өчен. Шуңа күрә мин үземне мөгаен бәхетле кеше дип саныйм. Югыйсә гомер буе мин яраткан эшем белән шөгыльләндем. Үз халкыма, үз менә республикама
ижат иттим. Шуңа күрә төп максатым минем ишемнән ижатымнан шу дөньяга татар милләтен танытырга. Шуңа күрә мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Фәридә Шахымардан кызы Хасиянова 1952 елның 11 декабрендә Казанда туган. Бала чагыннан ук рәсем ясарга яраткан. Бигрәк тә әкиятләргә багышлап. Кайбер рәсемнәре төрле конкурсларда җиңеп тә чыга. Үзе әни булгач, бу яраткан шөгыле төп хезмәтенә әверелә. 70-нче елларда ул булды, минем улым туды. Шуңа күрә ул вакытта әле бик начар гына печать. Шундый бик хан замандагы иде. Китаплар ничектер менә минем өчен ямьсез дип күренде. Мин инде үзем рәссам буларак шу малайым өчен дип башладым ул китап балалар китабын. Андары инде бөтен татар баласына башладым аны. Фәридә ханымның дуслары арасында шагыйрьләр, артистлар, композиторлар күп. Аны айрыша күп еллар бергә хезмәттәшлек иткән язучылар үз итә. Роберт Миңнуллинның мәсәлән 9 китабын Фәридә Хасиянова бизәгән. Фәридәне мин яшь чактан ук беләм. Хәзер инде ул безнең зур рәссамыбыз, исемле, дәрәҗәле, зур хезмәтләре булган, лауреат булган безнең рәссамларыбызның берсе. Гомумән элек битендә хатын-кыз рәссамнар бик күп түгел иде, бармак белән генә санарлык. Хәзер инде алар шактый. Ләкин шуңа да карамастан Фәридә үзенең таланты белән, рәсем сәнгатенә үзенең мөнәсәбәте белән, безнең халкыбызның гореф-гадәтләренә, тарихына булган мөнәсәбәте белән бик нык аерылып тора. Аның һәр бер эше татарча. Һәр бер рәсеме татарны чагылдыра торган искиткеч гүзәл. Инде аның төп эшләре әлбәттә балалар графикасы, китап графикасы. Менә без аның белән яшьрәк чакта бик күп китаплар бергәләп эшләдек, балалар китапларын. Менә минем иң матур китапларым Фәридә белән эшләгән китапларым. Алар минем әле дә күңелемне җылытып тора, чөнки балалар китабы рәссамнарсыз беренче китап була алмый. Фәридә Хасиянова киң кырлы рәссам. Графика, натюрмортлар, китап бизәлеше үрнәкләре күргәзмәдә барысы да бар. Элеккеге һәм бүгенге татар тормышы, татар фольклорын ныклап өйрәнүе сизелә. Картиналарында милләт сулышы. Алар шул хәтле кояшлы, алар шул хәтле матур, мәхәббәт белән язылган. Менә яңа әсәрләр арасында Тукайга багышланган ике әсәр. Искиткеч, тетрәндергеч ниндидер хисләр мине менә уеп алды. Бик шундый җылылык белән язылган әсәрләр. Шул хәтле бик тирән һәм нечкә күңелле рәссам Фәридә Хасиянова. Аның профессиональ дәрәҗәсе мин уйлыйм иң югары. Менә безнең Татарстанны гына мин алмыйм, гомумән чагыштырмача бөтен җир шары рәссамлары белән чагыштырганда бик зур профессионал шул хәтле безнең татар милләтен күтәрә торган рәссам. Фәридә Хасиянова күргәзмәсе Хәзинә милли сәнгать галереясында 15 апрельгә кадәр эшләячәк. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Хәзер юлыбыз Оренбург өлкәсенә. Кәрим Тинчуринның 130 еллыгына багышлап, авыл сәхнәсендә яңа спектакль. Оренбург өлкәсенең татар каргаласында драма түгәрәге мәдәният йорты ишекләрен киңрәк ачты. Сүнгән йолдызлар мәктәп укытучылары белән авыл халкын берләштерүче сәхнә әсәре хакында безнең үз хәбәрчеләребез репортажы. Тышны аны һәр вакыт яхшыга юрарга кирәк. Бер көнгә үзеңне сәхнәдә артист итеп тыю. Сәрвәр Олин башкарган Алсу спектакльләрне гади тамашачы буларак кына карамый. Аннан нәрсә алырга мөмкин дип игътибар итеп карый икән. Инде түгәрәктә шуны кулланырга тырыша. Күп сүзләр сөйләп, үзеңне икенчеләй күрсәтергә кирәк, шуңа күрә азрак капаландык. Но кыенлыгы булмады.
Заманасы яңа, ләкин проблемалары иске. Мәхәббәткә караш бүгенге көндә икенче ди кызлар. Хәзер бик икенче хәзер. Элек бер-берсен сөйеп, яратып, үлергә әзер бер-берсе өчен. Анда бер яраттың да, бер сөйдең дә ул кешене гомер буе син аның белән яшисең. Кеше моннан чыгу юк дирәк, егетләр дә кертмәгәч, озмасы була алмый. Менә бу яшьләр арасында 9-нчы һәм 10-нчы класс егетләре кызлары уйный. Режиссерның да беренче сәхнә тәҗрибәсе мәктәп театрыннан башлана. Мондый чара аша театр сөйгәннәр театрга, тагын да якынайса, үз итмәгәннәр дә спектакль аша киләчәктә сихри дөньяга юл салырга мөмкиннәр. Хәзерге режиссер да пьесаларны сөйләгәндә аның тәрбияви роленә игътибар итә. Менә 11-нче класс әдәбиятында кыскартылган варианты бар. Без шуны алдык. Анда әлбәттә теге эчтәлеге бирелгән, теге җырлар, дуэтлар, групповой җырлар киметелгән инде. Без шуны алдык. Без шуңа карамастан спектакль 1 сәгать бара. Режиссерлар да, сәнгатькәрләр дә эзләнә. Авылда театр ана телен, татар халкының гореф-гадәтләрен саклаучы дип саныйлар. Бигрәк тә яшьләрнең шайтык кузгалганына шундый шатмын. Гөрләп, тыңлап, прямо матур гына булып Маликның сүзенә чыкмыйча, күзенә генә карап, шай торалар. Әйбәт бит хәзерге заманда. Театр ул зур шәһәрләрдә генә түгел, ә менә шундый 5000-гә якын халкы булган авыл мәдәният йортының кечкенә сәхнәсендә дә яши ала. Милләтнең яшәешен театр билгели. Театр юкка чыга икән, милләт дә бетә. Моны оештыручылар яхшы аңлый, һәм шуңа да яңа спектакльләрне елда куярга планлаштыралар. 2 көн куйдык спектакльне үзебезнең мәдәният йортында күрше авылларына да барабыз дип ышанабыз. 2018 елда планда яңа пьеса сөйләү. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсаламова, татарлар. Туган тел иң татлы тел. Туган тел иң тәмле тел. Тәмле дип телең йотма. Туган телне онытма дип язып калдырган шагыйр Шәүкәт Галиев. Тарихи кадр сәхифәсендә бүген аның белән бәйле истәлекләр. Быел Татарстанның халык шагыйры Шәүкәт абый Галиевның да юбилейы. Балаларыбызның бөек шагыйры. Ул минем остазым иде. Бик дуслар идек. Аның үзенең дуслары да бик күп иде. Өлкәннәр белән дә, яшьләр белән дә дус булып яшады. Шәүкәт абый, Рейс Даутов, Илдар Юзеев, Бауман урамында. Мұнысы Ояз Ғилязев білән. 58-нче елда түшірілген. Бұлар әлі еш, болашақ бүйіклеріміз. Ояз Ғилязев олы Искендер білән. Илдар Юзеев, Шариф Хусайынов, Шәүкәт абый Ғалиев. Бүйік Хасен Туфан білән түшірілген фото 63-нче елда. Мұнысы Ғымар Баширов білән Аққыш күлінді. Екі пионер, екі дос, Шәүкәт білән Илдар, Түбән Әлкей мәктәбінді. Бір түркім язушылар, Рауил Фәйзуллин, Шәүкәт абый Нәби Дәуле, Зәки Нури, Самат Шакир, Марс Шабаев. Қозан ұттар редакциясында Зәки Нури, Ләбибә Ихсанова, Хәсән Туфан, Габдрахман Абсәләмов, Шәүкәт абый Галиев белән Әхсән Баянов. Мұнысы атаклы шағырбыз Нурия Ғарысланов белән түшкән фотосы. Менә мұнысында Ринат Харис, Ғази Қашшаф, Зәки Нури, Ғымар Баширов, Шәүкәт абый Галиев үзе. Мұнысы Язушылар Союзында түшірілген фото. Рүстәм Мингалим, Шәүкәт абый, Фәрвәз Мигнуллин, Гәрәй Рәхим, Илдар Юзеев, Гариф абый Ахонов. Әбулар Илдар Юзеев, Әңгәм Атнабай, Рафаил Сафин, Шәүкәт абый Галиев, Марат Кәримов. Бұлары біз Фәйзел Карнай белән Шәүкәт абый Галиев янында. Шәүкәт абый беренче президентыбыз Минтемир аға Шәймиевқа үзінің китабын бүләк итә. Жәмәғәтте Фәридә апа белән 2002 елдагы фото. Бик матур кешеләр иде. Урыннары җәннәттә булсын.
Құрметлі тамашашыларымыз, бүгінгі мінәшулар, әйінді сіз біздің тапшыруымызды қазір YouTube-та да қарай аласыз. Адресаның экранларда. Бүгінгі мен сіздің білән сау болашам, есен емін болығыз.